TMTV. Xayrlı сәгатьтә дип, мин шоу-бизнесның иң кайнар яңалыкларын сезгә җиткерергә әзер. TMTV-да шоу-biz һәм мин Фәннур Фатыйхов. Киттек! Елның төп вакыйгасы Татар җыры 2019 фестиваленә санаулы көннәр генә калып бара. Әлеге концертта без яраткан җырчылар 20 елның төп хитларын башкарачак. Татар җырына 20. Халыкара фестиваль Татар җыры 2019 уңаеннан 12 декабрь көнне матбугат конференциясе булып узды. Биредә Барс Медиа компанияләре төркеменең директорлар советы рәисе Гәрәев Камил Мәвлютович, Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразова, Башкортстанның атказанган артисты Элвин Грей, Татарстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева, Татар җыры фестиваленең төп режиссеры Лина Арифуллина һәм Барс Медиа концерт агентлыгының җитәкчесе Талия Арсланова бар иде. Гүзәл Уразова сүзен Барс Медиа компаниясенә үзенең рәхмәтләрен белдерүдән башлады. 20 ел дәвамында инде Татар җыры фестивале бердән-бер шундый зур масштаблы фестиваль булып тора. Һәм Алла бирсә, булып торсын да киләчәктә дә без шундый өмет белән алга атлыйбыз һәм әйтәсем килә инде оештыручыларга Барс Медиа компаниясенә шундый зур эш башкарып елдан-ел аны үстергән өчен зур рәхмәт. Әле менә сез әйтеп киттегез, безнең Хәмдүнә апабыз да яшь буында һәр вакыт шушы бер сәхнәдә чыгыш ясый алды, мөмкинчелек бирделәр. Күп йолдызлар таныттылар, шуңа күрә мин инде үз өлешем, үземнең исемнән Барс Медиа группа компаниясенә Татар җырына бик рәхмәтлемен. Алла бирсә, инде уйлап утырган 18-нче ялгышмасам ел мин чыгыш ясаячакмын, Алла бирсә. Рәхмәт сезгә. Элвин Грей Татар җыры фестивален масштаблы һәм зәвыклы тамаша итеп атады. Хәтта башка ил эстрадаларына күрсәтергә дә оят түгел дигән фикерен белдерде. Әлек мин гелдә күзәтеп бар идем һәм гелдә уйлап торган. Мона безнең националь эстрадалар шундый масштаблы мероприятие үткәргәнгә һәм дә мона Россия эстрадаларын күрсәтергә даже оят та түгел. Һәм инде прямо горурлык менән әйтеп була, моны безнең Татар җыры бар дип һәм инде әлбәттә рәхмәт Барс Медиа сезгә, рәхмәт барлык бергә катнашкан коллегаларга һәм инде Татар җыры фестиваленнән эшләгән кешеләргә зур рәхмәт. Барс Медиа компанияләре төркеменең директорлар советы рәисе Гәрәев Камил Мәвлютович бу елгы фестивальнең уникальлеге турында сүз тотты. Фестиваль безгә 20 ел. Шуңа күрә без фестивальне уйладык масштаблы итеп, зур күләмдә үткәрергә. Шуңа күрә без инде 9-нчы ел үзебезнең фестивальне Мәскәүдә үткәрәбез. 5-нче ел Уфада да, и быел без аны үткәрдек Кремль залында. Бик уңышлы безнең татар халкыбыз, анда яшәтелгән татар тамашачыларыбыз килеп бик матур итеп концерт карадылар. И быел инде беренче тапкыр яңа формат белән зур дворецта Уфа-аренада, Уфада 7 декабрь көнне безнең фестиваль үтте. Бик уңышлы. Анда бөтенесе дә булды, бик зур аншлаг булды. Бер атнадан инде билетлар булмады. Biz big бәхетле, чөнки бүтән иң популяр артистларыбыздан да җыялдык. Һәм инде бик күтәренке күңел белән безнең яраткан тамашачыбыздан китә алды. Татар җыры фестиваленең төп режиссеры Лина Арифуллина үзенең милләте белән горурлануын һәм татар җырының аның тормышында зур роль уйнавын да белдерде. Знаете, когда мне позвонили и сказали о том, что с просьбой не могли бы вы поучаствовать, помочь в организации вот этого концерта, конечно, знаете, я прям не задумываясь согласилась, потому что я очень люблю все, что связано с моей национальностью, и я ей горжусь. И поэтому, конечно, мне было безумно приятно, потому что для меня это все, знаете, ощущение колоссальное от детства, от того, что вот я была воспитана в таких прекрасных традициях, с таких бабушек, дедушек. И поэтому, когда я сюда все время приезжали на репетиции, для меня это, конечно, знаете, как какой-то глоток свежего воздуха,
колоссальных воспоминаний, какой-то большой-большой энергии. Поэтому, конечно, огромное вам спасибо уже вот просто за это. Безусловно, конечно, ответственность большая, потому что 20 лет – это много. Это, на мой взгляд, легендарный фестиваль. Я посмотрела много выпусков. Я, знаете, прям вот реально мы окунулись достаточно подробно вместе с моей командой, которая тоже приехала со мной. Самое главное, на мой взгляд, что мне вот первое, что хотелось сделать, это придумать общую драматургическую концепцию. Мне не хотелось, чтобы это был как бы концерт, когда, вы знаете, аттракцион номеров друг за другом. Понятно, что есть главная задача, это 20 лет, она уже есть как главная доминантная задача драматургии. Но с другой стороны, я хотела сделать какой-то музыкальный спектакль, в котором зритель, который к нам придет, чтобы он просто окунулся из каких-то своих невероятных ощущений. И поэтому в нашем концерте очень много разных номеров, очень много интермедий, каких-то миниатюр интересных, много смысла. Я вообще люблю тихие финалы. И мне очень приятно, что мои коллеги поддержали нас с таким тихим-тихим финалом. Фестивальның алып баручылары һәм әлеге грандиоз тамашада булачак сюрпризлар турында Барс Медиа концерт агентлыгының җитәкчесе 20-нче Татар җыры фестиваленең башкарма директоры Талия Арысланова сөйләде. Безнең мәдрәсәгә китте, безнең backstage дигән яңалык булачак безнең концертыбызда. Һәм аның алып баручысы булып булачак. Шулай ук аннан кала Татарстанның халык артисты, Камал театры актеры Искәндәр Хайруллин белән атказанган артистыбыз Гөлназ Сафарова алып барачаклар. Катнашучылар исемлегенә килгәндә сез инде аларны беләсез, афишадан күреп, аннан интрига ясамыйбыз. Ә инде җырларга килгәндә ул 20 ел дәвер эчендә җырланган иң яхшы, иң популяр җырлар булачак. Сез инде аларның ниндиләрен икәнен, нинди булачакларын үзегездә күз алдына китерә аласыздыр. Элвин Грей белән Гүзәл Уразова эстрадада булган низахлар турында да җавап тотты. Ну, ойланып та алмаган бит. Нәрсә дип әйтим? Быел елмайып кына, шым гына сәхнәгә чыгып җырларбыз. İşimiz birge, sağlıklı güzel razı öğrendim. Батюша булыр. Сценарийді андай проект, андай номер yok. Махсус ойланып чыгарган әйберләр түгел, очраклы рәвештә килеп чыккан шоклар булды. Инде онытылгандыр инде бу. Чыннан да Татар җыры фестивале дәрәҗәле фестиваль, анда шау-шу куптарып әйтә торган әйбер түгел. Чыннан да бөтен Рәсәйдән, бөтен илдән килгән тамашачылар алар матурлыкны, татар җырын ишетеп кайтып китәргә тиешләр. Шуңа күрә әлбәттә калганда һәрбер артист үз урынында һәм үзенең иң популяр җырын башкарса алар, шуннан да зур бүләк булмасалар өчен. Конференцияны дәвам итеп, Татарстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева да Барс Медиа эшчәнлеге, артистлар һәм Татар җыры фестивале турында үз фикерен белдерде. Гүзәл Уразоваларның бүгенге көнне халык җыеп, Кремль сарайларында эшләүләре бу результат Барс Медиа компанияның хезмәт җимеше. Менә алар ни өчен эшли, не шулай бу урынсыз сорау дип уйлыйм. Чөнки менә монда эшләгән Барс Медиадан чыккан, бүгенге көнне Барс Медиада эшләгән бөтен артистларның халыкка күренеп концерт куеп йөрүләре. Бу Барс Медиа компаниясының иҗат җимеше. Алар шул хәтле зур көч куйдылар. Менә мен эшләү дәврендә генә күпме яшьләрне алар халыкка чыгарды. Бу бик зур эш. Халык алдында артистны артист итеп тулай профессионал дәрәҗәгә күтәрү ул җиңел нәрсә түгел. Шуңа күрә Камил Мавлитович сезнең компания бүгенге көнне татар халкына, милләтебезгә чын мәгънәсендә хезмәт итә. Бүгенге көннәрдә Лина Арифуллина Казанда һәм 20-нче Татар җыры фестиваленә хәзерге вакытта репетицияләр бара. 21 декабрь көнне сезнең барыгызны да Татар җыры фестивалендә көтеп калабыз. Уфа-Аренада 8000 тамашачы каршында узган Татар җыры концертыннан Байбулат репортаж әзерләде. Әйдәгез бергәләп сәхнә арты тормышын күзәтик.
Хаумахыз дустар! Дустар аңлағансыздар инде без бүген Башкортстанда һәм инде кышагын киң җәеп Уфа шәһәре каршы алды. Бүген монда халыкара татар җыр фестивале булачак һәм без Уфа Арена бу сарай каршында нәкъ шушында иң төп концерт булачак. Әлеге вакыйгаларны бергәләшеп күзәтик. Шоу-биз командасы үз эшен башлап җибәрә. Достар, әлегенә менә Салават Юлаев командасы хәзер безнең Түбән Камага юл тота икән, безнең нефтехимик белән уйнарга нәрсә дип әйтик инде. Бар тик нефтехимикка уңышлар юллыйбыз һәм инде иң мөһиме Акбар чемпион! Акбар чемпион! Күңелін жейді дә, йөрәгін сигізді. Достар, Уфа Арена, әлеге бу бош үзегез күреп торасыз, ләкин монда бара репетиция, монда күңелле, монда кызу, менә үзегез карагыз. Достар, безнең узакламый башланып китәчәк мәҗлесебез һәм инде Зәйнәп апа Фәрхетдинова беренче булып чыгыш ясый. Зәйнәп апа, дулкынлану хисе ничек бармы? Бар инде. Хәерле кич. Җик булмасын инде бар. Оның бетәчәге дә юк, биткәне дә юк. Бетмәс тә инде. Достар, Илназ Сафиуллин һәм аның сәхнә дусты гитара менә шунда килеп җиттеләр. Илназ, әлегенә чыгыш ясап кирдең. Ничек анда тамашачы, ничек зал? Искиткеч шәп, әле бу бәйрәмнең башыгына бик күп артистлар әле алда. Искиткеч матур тамашачы. Уфада ямсыз тамашачы була алмый берничек тә. Искиткеч шәп. Менә шундый зур залларда тагын гитара тотып җырлаганыңны кайчан күрәчәкбез? Яңа җырлар булыр инде бу, бу кайчанрак? Алла бирсә, 20нче елда, 21нче елда һәм алга таба да менә шулай бергә татар җыры белән дус булып, бөтен Татарстан, Башкортстан организаторлары белән чакырып торсагыз, миңа калса һәр вакыт чыгыш ясармын. Рәхмәт сезгә бик зур. Күпләрнең яраткан җырчысы, Татарстанга атказанган артисты Эльмира Сөләйманова менә шунда безгә 1-2 минут кына вакытын бүлеп бирергә ризалашты. Эльмира, ничек кәефләр дип башлыйм әле? Кәефләр әйбәт, хәерле кич барыгызга да. Әз генә дулкынланам. Шундай зур залларда көндә чыгыш ясамыйсың, шуңа күрә әз генә менә калтырата. Уфаның кайсы биналарында чыгыш ясаган бар булай? Бөтен җирдә бар. Уфа Аренада юк әле, әйеме? Юк. Монда Күпләрнең дебют, татар җырында, менә татар җыры фестивалендә ничәнче елдан бирле катнашып киләсең үзең? Бөтен җирдәме? Татар җырында гына, татар җырында ничәнче елдан бирле? И Аллам, татар җырында бер 10 еллап. Әйе. Исәп абый, Уфа шәһәрендә кайсы биналарда чыгыш ясаганыгыз бар, гомумән алганда? Бөтенесендә дә бардыр, менә монда юк иде әле. Монда гомумән бу бинада беренче тапкыр теге хоккей карарга булса килгән юкмы монда? Юк, кергәнем юк иде. Беренче тапкыр шундый зур күләмле аудиториядә бүген чыгыш ясарга исәпләп торам, дулкынланып. Әлбәттә, анда игътибар итсәгез бер буш урында юк, карамадыгызмы әле? Бердә юкмы? Бер буш урында юк, бөтен әле урындыклар тезгәннәр теге хоккей уйный торган җирдә, аннан трибуналарда барысына да тезелгән. Менә хәзер шушы мәгълүматны мин сезгә әйттем, дулкынлану хисе тагы да күбәйдеме яки киресенчә азайды гынамы? Арткандыр. Чөнки барыбер 8000 тамашачы карап тора, аның алдында чыгыш ясау дулкынландыра, җаваплы. Шуңа күрә дулкынлану хисе бар. Күзләрен мәҗүттереп шар кебек акайтып керде Илдар. Анда бер буш урында юк ди. Илдар, сөйләле. Син анда булдың, ничегрәк анда хәлләр? Ничек дип әйтим? Мин әле хамдагы телем әйләнмәй, тавышлар да беткән. Ләкин мин канагать. Бөтен тавыш режиссерларыннан барчак иң беренче, чөнки тавыш үзеңә дә әйбәт ишетелә, залдан да әйбәт ишетелә, менә шундый рәхәт җырлавы да булды. Аннары тамашачылар тутырып килгәннәр. Бу
Икенче төрле теге кечерешләр, хисләр дип әйтим. Рәхмәт менә шулай оештыручыларга. Бу иң беренче оештыручыларның зур эше. Рәхмәт оештыручыларга. Һәм инде халыкка безнең халыкка бик зур рәхмәт. Üzülмәсен дуслык җепләре, Өфе Казан арасы üzülмәсен. Матур гына әйтеп яшик, бер-беребезне теге русча әйтмешә кимсетмик, обижать итмик. Һәрвакыт дус нәмә мөнәсәбәттә яшәргә насыйп булсын дип biz инде үзебезнең чыгышыбызны тәмамладык та бай булат. Һәр кайтыр юлга чыгырбыз дигән сине көтәсе бар. Мине көтәсе бар. Илдар, менә беләсеңме? Без монда килдек, хәзер тагын кайтасы бар әле, бер тәүлек буе дип әйтик инде, әйе, шулай дип әйтик инде. Туган көнең җитә менә хәзер туган көнең беләм, иҗатыңны яратып карап барабыз. Шушы туган көн вакытында авыр түгелме теге чыгып китү ерак юлга? Юк, Алла бирсә бит инде иртә белән идә булабыз. Шуңа күрә гаиләм җанына кайтып нитәргә инде. Хут сөйләшербез ансын эфирның теге тышында яма. Әйдә, туган көнең белән котлыйм да менә бөтен кеше арасында яма. Аннарсын калган. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт тамашачылар. Бик канәгать булдым. Рәхмәт. Бар. Дуслар, үзегез күреп торасыз. Үзегез күмәдә сүзләр артык. Яраткан Хәмдүнә апабыз, Хәмдүнә апа бер кочаклыйм әле үзегезне, яме. Хәмдүнә апа, менә бу Уфа аренада бит инде безнең гадәттә спорт төрләре уза. Менә шундый залда теге җырлавы бераз гына сәйрәк түгелме сезнең өчен? Biz үзебезгә калсак, үзебезнең хезмәтебездә спортсменнар бит. Бер аерылгысыз. Мин инде бүген бик шатланам. Минем туган ягым, минем районым бер айда 13-14 юбилей концертын үткәрәчәкмен. Менә шушы хәтле халыкка чыгып җырлау. Җаныкаем үзе бер гомер. Менә безнең Барс медиа компаниясе оештыра бит инде. Шул хәтле халык 7000 халык карый. Әле мондай әйтергә кирәк, без бит как бы аны урыслардан кала малый народ саналабыз. Без әле бер халыктан да ким яшәмибез. Кара, күпме халык. Аллага шөкер. Барс медиа компаниясе яхшы итеп оештыра бөтен чараларны да. Нәфкат абый, менә сез сәхнәгә чыккач, сезнең теге озак торды атым шапмады аранжировкасы кушылып киткәч име, халык шул хәтле кычкырды, гөрләдеме? Менә бу теге сезгә җырлаганда көч дәрт өстиме әйтегез әле. Бу әлбәттә инде менә 20 елдан артык бу җырны җырлыйм бит менә. Каягына барсак та тамашачылар бу җырны махсус сорап җырладылар. Бу җырны гомумән юратлар гына түгел, хатын-кызлар да бик яраталар. Менә шуңа күрә бу җыр инде халык арасына ушак кирип киткән, ул халык җыры күбәне җыратып җырлыйлар да. Яратып тыңлыйлар да, шуңа күрә бу җыр популяр җырларның берсе. Уфа арена боз сарайы гөрли, сәхнә артында Рамил Галимҗанов әзерләнә. Менә монда йөрәк турында ничек сикерәме? Сикерә, менә ничек чыгып җырларга дип торам. Бераз гына репетиция ясадыңмы соң үзең булай? Ясаганны мәяз генә. Яхшы чыгырга тиеш кадәр ясаса. Бу кайсы җырыңны җырлыйсың? Утрален яннарыма дигән. Бу елның иң хит җырларының берседер инде миңа калса. Уфада боз сарайында монда Уфа аренада чыгыш ясаган юктыр инде. Юк әле беренче тапкыр быел, беренче тапкыр. Алайса тагы да күбрәк каушыйсыңдыр, Рамил. Уңышлар каушама, без синең белән, без һәр вакыт синең белән. Бир-бишне. Рәхмәт бик зур. Дуслар, зур хоккей бинасында бүген татар җыры, һәм инде без тамашачылар белән бераз гына аралашып алыйк. Әйдәгез, сез дә безнең белән. Ничек хәлләрегез? Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер. Сез шушы татар җыры концертына киләсез бит инде, билетларны кайчан алдыгыз? Билетларны инде 1-2 ай элек, даже 3 ай, наверное. Күптән инде алып куйдык, чөнки безнең Уфа өчен мондый масштаблы концертлар бик сирәк. Элегендә Казанга йөрергә туры килә иде. Хәзер үзебез киләбез. Үзегез киләсез, рәхмәт, зур рәхмәт. Кайсы җырчыны аеруча аерып әйтер идегез, аеруча күбрәк яратасыз? Салават Фатхетдиновны без тыңлап үстек инде. Инде без бала-чагалар идек, безнең әти-әни тыңлый иде, аны яратабыз. Гүзәл Уразова, Тимаевны яратмый булмый, Данир Сабировны тем более. Бөтенесен яратабыз. Исемегез ничек? Исемем Эльзида. Эльзира ханым, менә махсус сезнең өчен килделәр алар, һәм инде үзләренең чыгышларына әзерләнәләр. Сезгә уңышлар, яме? Амин, рәхмәт, зур үзегезгә дә. Рәхмәт. Кәефләрегез ничек? Аллага шөкер. Бүген концерттан нәрсә көтәсез аеруча? Нәрсә көтәбез? Вообще артистов можем әйтергә. Всех этих артистов очень люблю, обожаю просто. И поэтому мен 2 ай элек алдым бу билетны.
жду самые хорошие. И я надеюсь, что они нас не подведут. Алла берсе шулай болсын, мен де шулай күтем. Алла берсе. Кайсы җырчыны күбрәк яратасыз? Барсында. Сәмсез. Исемегез? Лейсән. Сезнең? Ирина. Ирина. Дүртөйле шәһәреннән килдек, шундый матур концерт карарга. Дүртөйле Уфадан ничә километр әле? 120. 120 чакрым үтеп, менә шу концертка килдегез, име? Билетларны күптән алдыгызмы? Бер ай элек алып куйган идек инде. Минем күзгә шума матур итеп карап торасыз. Камерага карасагыз да була. Әйе, шу сез дә бик шибәр. Әйе. Безнең Казанда шундый Казанга килегез, без Казаннан килдек бит. Казаннанмы? Кайсы җырчы өчен килдегез шушында, шушы концертка? Данир Сабиров. Только Данир Сабиров. Гүзел Уразова. Сез монда кемне көтеп торасыз үзегез генә? Менә юк, менә без 4 кешебез монда. 4 кеше. Кемнәр килдегез? Әйтегез әле. Мин дус килде, хатыны белән, мин үзем дә хатын белән. Сез дә хатын белән. Ничек соң, күптән алып куйган идегезме билетларны? Ну, билетны бер балалар алып куйган безгә бер 15 көн алды. 15 көн. Бүләк итеп бирделәр, асаймы? Гомумән татар җырчыларыннан кайсыларын беләсез? Әйтегез әле. Ну, Ришат Тухватуллин, ул безнең якныкы, ни? Минем даже иптәшемә әллә ничек шунда туган булып чыга. Жарагырак туган булып чыга. Ну, без булай белешмәбез, йөрешмәбез, но беләбез, что элекке заманнан әби бабайлар шуннан ничектер туган. Дуслар, күршеләр, бер сүз әйтеп булмый инде, күршеләр, аларга аерым игътибар дип әйтим инде. Ничек кайфларыгыз? Әлхәмдүлилләh, яхшы. Үзәлем. Рәхмәт. Без инде күршеләр дип менә шу мероприятиеләрдә күрешкәндә генә сөйләшәбез. Булай күршеләр булалар урамда күрешкән югары. Мая җитәр, күрешербез әле, Алла теләсә, име? Әле чыгыш ясамадыгыз бугаймы? Әле чыгыш ясамадык, без безнең чыгышыбызны көтәбез. Данир, быел безнең татар җыры фестивалендә беренче тапкыр диярлек име пародия була бит инде, име? Ничек син дулкынланасыңмы шушы пародияны шу хәтле залга күрсәтергә, шу хәтле тулы залга күрсәтергә? Бераз дулкынлану бар. Шул ук вакытта инде мин барып чыгар дип уйлыйм әле. Алла бирса, барда яхшы гына булыр дип өметләнәм. Но барыбер борчылу бар инде, һәм ул әйбәттә. Сәхнәгә чыккач бетергә тиеш инде, уймы? Аның турында уйламаска кирәк, әйе. Уйламасаң бетә. Быел ничәнче тапкыр татар җыры лауреаты булырга дәгъва кыласың? Әллә нинди сүзләр беләсең икән син? Бар икән күрәселәр. Дәгъва кылам икенче булырга, чөнки былтыр бер тапкыр булды инде. Былтыр дебютың булды инде, име, алайса? Әйе. Менә без Айдар абый Галимов белән күптән түгел аралашкан идек. Ул иң яхшы аны күрсәтүче булып Данир диде. Менә бу хакта ни диярсең, әйт әле. Менә Данир мине диде, тавышымны гына түгел, менә ичке тойгыларымны хәтле дә күрсәтеп бирә алады. Менә ни диярсең бу турыда? Айдар абый әйткән икән, миңа калса шулай. Любишь ты моя больше, чем меня, а был в крае, ты вздыхаешь зря, обманули все твои мечты, только о Данире позабыла. Әле генә чыгышын ясап кырды Филус Кахиров. Филус, тагын бер сәлам. Име, һәм инде бик теге еш бирелә трансфер, ничек анда зал, тамашачы? Тамашачы шәп, чөнки анда минем якташлар. Якташлар каршында икеләтә җаваплырак та, җырларга икеләтә дулкынландыра да, ләкин шулай ук икеләтә рәхәтрәк та, шатлыктырак та дип әйтим. Менә хәзер бирәсе сорау бик актуальдыр инде, име? Ничек анда планка? Авыр түгелме? Ну, күрдегез бит инде, аның җайлы яклары да бар. Ансын күрдек, әйе. Булай теге гомер алганда ияләшеп буламы? Ияләшәсең. Ул берникадәр үзең ниндидер режимга кертеп җибәрәсең, һәм барыбер хәзер бит инде 30дан өскә таба киттек. Әз генә инде формаларында да күз алларга кирәк инде. Әзрәк үз өстендә эшләргә кирәк барасы. Менә быел татар җырының иң грандиоз тамашасы Казанда була бит инде, пирамидада. Анда ничек әзерлекләр барамы? Костюмнарыңны карап куйдыңмы, әзерләп куйдыңмы инде? Әзерләп куелган барсы да инде күптәннән әзерләп куелган, чөнки шушы масштаблы, тантаналы бәйрәм концертына әлбәттә бөтен кеше бик тырышып әзерләнәләр. Әнвәр Нургалиев монда килеп җитте. Әнвәр, хәерле кичләр, ничек хәлләр? Яхшы.
Хәерле кешеләр. Күптән түгел инде менә бер вакыт сезнең бит инде шундый бер дуэт бар иде. Син минем назларым җырына рэп белән кушылган шундый бер проект килеп чыккан иде, хәтерегездә булсаймы? Искә төште менә. Ул һаман да минем истә. Бөтен бик күп яшьләрнең күңеленә килеп керде. Менә шундыйрак проектлар тагын көтелмиме алга таба? Ну, булай уйда бар минем. Әле пока әзер түгел, но уй бар. Әнвәр Нургалиевның безнең хит җырлары күп бит инде, бик тә күп. Менә мәсәлән теге соң дисең, мәллә дип атала бит әлеме соң дисең? Соң дисең микән? Әйе, кочаклама яратмыйча. Менә әлегә шушы ике җырда тукталып торыйк. Менә шушы ике җырның кайсын күбрәк яратып башкарасың әйтәле? Барысында, икесендә. Икесендә, әйеме? 2 из 2. Да, 2 из 2. Раяз Фасыйхов чыгышын ясап керде, бүләкләрен алды, алкышларын алды. Менә ничексең хәзер? Бераз гына бушанып киттеңме инде әйтәле? Әле бу хис кичерешләр тиз генә китеп бетмәс, чөнки моның хәтта халыкка инде менә Мәскәүдә җырлап кайткан Кремльдә, монда тагынан күбрәк җыелган. Шуңа күрә бу бик инде дулкынландырга травма хәтта ул тиз генә. Игътибар итсәң менә теге трибуна, әле трибунаның өстендә тагын ул безгә дә бик тигеп күренми, шуга лирак урнашкан, ансы да тула, ансы да әле күбрәк энергия биреп торадыр әлеме? Исләрем, акылларым китте, мин әйтәм, инде партер гына булыр мәллә дигәнем чыксам анда. Сам әйтеге әле хоккей караганда да бит, ул тирәдән теге бик утырга тырышмыйсың. Анда халык килгән, менә ничек ярата үзенең артистларын. Уфа тамашачысы. Дуслар, Ришат Ихватуллин килеп җитте минем янәшәмә. Ришат, кайсы җырың белән сөендерәсең бүген шыгрым тулган Уфа тамашачысын? Бүген мин үземнең яңа җырымны "Тиңнәр юктыр сиңа" дигән Марсель Закиров иҗат иткән җыр. Шушы җырыбыз быелны тамашачылар реакциясенә караганда хуш килде һәм мин шушы җырны татар җырында җырларга булдым. Һәм инде тагы да бер яраткан яңа җырыбыз Марат Кабиров сүзләренә Ризван Хакимов иҗат иткән "Бу дөньяда сөю бар әле" дигән җырыбызны тәкъдим итәбез. Безнең татар җыры булды Мәскәүдә, булачак Казанда, шулай ук менә Уфада уза. Сиңа кайсында җиңелрәк? Уфададыр индеме? Монда якташлар да булгач, ничек уйлыйсың? Кайда да булса да җиңел түгел. Уфада туган җиреңдә әлбәттә икеләтә дә җаваплылык күбрәк. Шуның белән авырлыклар туган якта күбрәк сизелә. Уфа шәһәрен мин аеручан яратам, чөнки минем монда студент елларым узды. Минем монда дусларым бик күп, яраткан тамашачыларым. Татар һәм башкорт эстрадасының иң матур гаилә дуэтларының берсе Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов. Ничек сезнең кәефләрегез әйтегез әле? Безнең кәефләр шәп, нык шәп. Илдарныкы ничек микән? Минем кәефләр тоже бик шәп дип әйтәсем килә. Әле мин бер күз белән генә карап чыктым. Залда үскә кадәр, түшәмә кадәр бер урын юк. Шулай булгач, тамаша бик яхшы булырга ошаган. Аны кемдер әйтә, безнең теге баннерга да ошатып куйдылар инде, шулай берне теге әйберне мине кешеләрне, нарсын сиркенгәннәрен күргәч каушап киттеләр бөтенесе. Менә теге бер буш урында булмавы сезгә теге дәрт өстиме, яки киресенчә каушауны күбрәк күтәрәме? Юк, ул чыннан да дәрт өсте. Беренчедән татар җырының 20 еллыгында моннан да ким булырга тиеш түгел иде. Ул нәкъ шулай, чөнки ул грандиоз чара, ул безнең халкыбызның көтеп алынган бердән-бер фестивале. Шуңа күрә татар җыры бүген чын мәгънәсендә үзенең зур бәйрәмен бәйрәм итә. 20 ел без татар җыры белән бергә. Шуңа күрә рәхәтләнеп чын күңелдән җырларга дип чыгабыз бу сәхнәгә бүген. Әмәдек, без бүген Уфада, име, монда сиңа Уфада чыгыш ясауы икеләтә җиңелрәктер инде, име? Ну, ничек әйтергә? Ну, беренчедән әлбәттә җиңелрәк, потому что минем туган ерем, Тауган, Өфе, Башкортстан, шуның өчен. Аслында инде бөтә калаларда, бөтә шәһәрләрдә прямо вот килгән һайын, как будто үземә өйгә кайткан һамак килеп чыга һәм инде бөтә калаларда, бөтә шәһәрләр, бөтә яңы райондар минем өчен ул гелдә өй һамак бу. Без сине Инстаграмда карап барабыз, анда синең гел сәхнәгә балалар менәләр, синең җырларыңны җырлыйлар, сине яраталар менә. Ничек уйлыйсың, нәрсәгә шул хәтле менә нәкъ балалар сине яраталар микән? Ну, аны уже мин конечно әйтә алмыйм, аны уже халык әйтһен һәм но наверное, потому что бөтәмәндә бер уровеньдә һөйләшү, аралашу һәм инде бөтәмән туганлашу, нәнә шундый шулай килеп чыга. Үзем дә балам бит әле мин дигән. Мин әле үзем бала. Бала. Казан татар җырында, Казанда кайсы җырыңны башкарачаксың? Ну, наверное, яңа йырды. Яңа йыр, уйламала дип атала, уйламада татар телендә. Һәм инде одакламай, кстати, ягелеккә якынрак ир-яңа альбом чыгарсак, һәм инде күп яңа йырдар ишетәсәк.
Көтәбез, Радик, бик зур рәхмәт сиңа, уңышлар, яме. Айваз, син бүген алып баручылар триосында, шулай бит, менә алып баручылар буларак әйт әле миңа. Гади сәләнка татар җырынан нәрсәсе белән аерыла? Беренче чиратта ничек кенә баналь булмасын, ничек кенә бәлки сәер яңгырамасын, шул ук алып барышының сәхнәгә чыгучы артистның күңел халәтендәндер дип уйлыйм. Алдан ук ул үзенә бер төсле установка бирәдер дип саныйм мин. Чөнки сәләнкәгә әлбәттә инде һәрбер концерт, һәрбер сәхнәгә чыгу артист өчен җаваплы, ләкин татар җырының җаваплылыгы ул бермә-бер артыграк. Шуңа күрә ул алдан ук менә шушы күңел халәтен ниндидер зуррак тамашага көйли. Һәм менә шушы күңел халәте аны әлбәттә инде тамашачы каршындагы ихласлылыгын һәм мөнәсәбәтен тагы да аша. Менә шушы хәләт ярдәмендә ул бәйрәм рухын тудырадыр дип саныйм. Бүген ике ират белән алып барасың. Менә әйт әле, үзләре ишетмәгәндә генә, кайсы белән җиңелрәк? Айваз беләнме, Айрат беләнме? Айваз тыңлап тора. Ишетми ул безне. Айрат тыңлап тора. Юк, дөресен генә әйткәндә, алар икесе дә минем өчен бик якын кешеләр, дусларым. Минем без алар белән инде ничә шәр концерт, ничә шәр фестиваль алып барганбыз бар. Шуңа икесе белән дә бик комфортлы һәм бик җайлы. Менә берәр нинди хатын-кыз белән парада, дуэтта эшли алыр идеңме? Мин хатын-кыз белән дуэтта эшләгәнем бар. Хатын-кызлар белән гомумән эшли алмыйм дияргә була. Без туры килми, без темп буенча да, ритм буенча да, фикерләр буенча да. Бер генә кыз бар. Мин аның белән бик шәп итеп алып барабыз. Бергә икәүләшеп зур ареналарда алып барганбыз бар. Ләкин ул татар эстрадасында эшләми, ул рус эстрадасында. Айрат, бик күп шаралар алып барганың бар. Кайсында күбрәк дулкынландыра? Менә шушындый массив чаралар, үзең беләсең инде. Беренче чыгу бик дулкынландыра торган мезгилләр, аннары кызып китәсең, соңыннан җитми. Әле менә мондай чаралардан соң кайтканнан соң, бер инде кичкенә генә чараны ничектер алып барырга кызык түгел кебек тоела башлый инде, әйме. Ләкин, вообще гомумән алып баручылар өчен минемчә һәрбер чара ул үзенә күрә бер зур чара, ничек кенә булмасын, нәрсә генә булмасын. Әлбәттә, мондай халык булганда, мондай зур стадионнар булганда, эшләү күңеллерәк, минемчә, минем белән барысы да килешер. Сиңа күбрәк алып бару ошыймы, җырлавымы? Хәзер алып бару. Элек җырлавымы? Элек җырлау иде. Хәзер бер генә сорау, кем дуэты яхшырак? Айваз белән Гөлназмы, Гөлназ белән Искәндәрме? Гөлназ белән Айрат Ильясов. Айдар абый, беренчедән инде тәбриклим сезне, шундый теге күпме халык алда чыгыш ясап кирдегез. Ничек эмоциялар? Ой, эмоциялар искиткеч. Беләсең, масштаб инде. Чөнки син бит хәтерлисең, Татар дәүләт филармониясе сүздә юк, анда эмоциялар. Монда инде шул эмоцияларны тапырларга кирәк тагын бер 5-6 тапырга. Шуннан аңла, чөнки шундый ни булып, дулкын булып, ни килә, эмоция килә. Безнең татар җырына 20 яшь бит инде, димәк инде татар җыры башланганда сезнең 10нчы сезон булган, сезгә бит инде җатыгызга 30 ел. Хәтерлисезме менә 10нчы сезонда нинди җырлар җырланылды микән исегездә булса? Мин уйлыйм, хәтерлим, чөнки ул 90нчы еллар азагы иде. Һәм әлбәттә паралмалар, абыга чәчәге һәм башка яшәргә дигән җырлар яңа. Җырлар инде, әлбәттә. Ул вакытта һәрбер җыр ничектер хит булып китә торган иде. Шул хәтле шундый заман иде инде, белмим. Әллә үзебез шәп булганбыз, әллә авторлар шәп булган, әллә замана икенчерәк булган, әллә халык икенчерәк булган. Һәрбер җыр ул барып җитә торган иде, хит булып. Халыкара татар җыры фестивале ахырына таба якынлашты. Шоу-биз командасы шулай үз эшен йомгаклый. Без инде барыгызны да Пирамида мәдәни күңелләшү үзәгендә 21 декабрь көнне шулай ук татар җырының грандиоз фестивалендә көтеп калабыз. Бүгенгә барыгызга да пока-пока. Шуның белән бүгенгә булган эксклюзив яңалыклар тәмам. Аларны сезгә мин Фәннур Фатихов җиткердем. Шоу-биз. Без йолдызлар турында барысын да беләбез.